Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең Балкыш программасын тәкъдим итәбез. Исәнмесез, газиз милләт! Бу галәм, бу җиһанга Гайдул Азха Корбан бәйрәме якынлаша. Корбан, димәк, ул Раббымыз Аллаһка һәм дә пайгамбарларыбызга тугрылыктыр. Чөнки Аллаһ пайгамбарыбыз Хәзрәте Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу гыйбадәтне Аллаһ пайгамбарлардан булган Ибраһим алейхиссәламнән кабул итте. Тагы да Хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Ибраһим алейхиссәламнән кабул иткән гыйбадәтләре ул зәкят һәм хаҗга бару. Менә без хаҗ аенда Зөлхиҗәнең 10 көнендә нәкъ корбан гыйбадәтен ада кылачакбыз. Инде 15 хаҗи Ихлас мәчетебездән киткән хаҗилар да бүген Мәккә шәһәрендә бу корбан гыйбадәтен җиренә җиткерәләр. Газизләрем, әйтеп киткәнчә, инде Корбан бәйрәме ул гасырлар төпкеленнән килгән ислам мәдәниятенең бер символы булып тора. Соңгы елларда халкыбыз корбан гыйбадәтен ада кылыр өчен иңне иңгә куеп, көчле дулкын булып агыла да агыла. Бу җәһәттән хөкүмәтебез һәм шәһәребезнең мэриясе карары белән Корбан бәйрәме шәһәр читендә, берләштергән урында, ул Зинино төбәге Караван сәүдә үзәгендә үткәреләчәк. Хәбәрегез булсын ки, хөкүмәтебез, шәһәр мэриясе һәм Диния нәзаратының кушуы буенча Ихлас мәчете Зинино төбәгендә Караван сәүдә үзәгендә җиһазлау үрнәге яки мастер-класс үткәрде. Монда Уфа мәркәзебезнең төрле мәчетләренең җитәкчеләре, имам-хатиплар, бу гыйбадәтне оештыручылар дәрес алырга килделәр. Бу җәһәттән зыялыларыбыздан булган галиҗәнап Уфа мэрия рәисенең урынбасары Баязитов Сентымыр Биктимер улы үзенең фикерләрен әнә шулай гәүдәләндерде. Гомумән әйткәндә, менә бындай яңалык дип әйтәем инде. Был менә ошо урынды мин Корбан байрамын, әлбиттә, элекке елларда ул инде теге кем нисек шулай узгара торгайны. Без инде без хәзер бер шундай оешмага оешып, төрле ошо мусульмандар оешмалары бит төрлеләре ошо бер ошо җиргә килеп оешып, ошо зур безнең өчен изге булган байрам, Корбан байрамын ошо урында узгарырга без хәзер үзебезгә зур шундай бурычлар куйганбыз алда. Ни өчен? Чөнки, әлбиттә, менә был Корбан байрамын узгарган вакытта ул тәртип булырга тиеш. Рухи яктан һәрбер ошо кешенең, ошо байрамда катнашкан кешенең, корбан салдырган кешенең уның бердәм көче булырга тиеш. Шул бердәмлек ошо, мин уйлыйм, ошо майдан ул бөтен кешегә шул бердәмлекте оештырасак һәм тәртиптә һәм югары шунда мәдәнилек ниендә юнәлешендә менә ошо Корбан байрамын ошо Караван дип аталган җирдә узгарып җибәрәчәкбез. Әлбиттә, уның теге яңалыгы нимәдән гыйбарәт? Сак кына каланан читтәрәк, ничектер теге транспорт мәсьәләләре, улар бөтә әле хәл ителгән. Монда инде автобуслар йөриячәк каланан, төрле мәчетләрдән ошо урынга автобуслар алып киләчәк безнең халыкты. Менә ошо өч маршрут буенча был инде һәрбер теге остановкалары, тукталышлары менән ул ошо схема ул интернетта бөтен теге шул информацион каналдарда ул булачак. Һәм халык Әлбәттә, ошо урынга килеп корбан салдыручы халык, әгәр дә үз шәхси транспорты булмаган кеше ошо автобусларда килеп, ошо урынга килеп җитә ала. Һәм артабан Өфегә кайтырга ала һәм шулай ук ошо маршрутлар буенча кайта ала. Шуның өчен менә бындай ниләр, маршрутлар билгеләнгән һәм халык өчен, мин уйлыйм, уңайлы шартлар тудырылган. Бүген узгарган безнең ошо кәңәшмәлә безнең, әйтәйек, Башкортстан Республикаһы мосылмандарының, уларның ошо җитәкчеләре ошо урында шундай ничек оештырылырга тиешлегенең дөреслеген күрһәттеләр. Дөрес, әйтәйек, дәрес бирделәр башкаларга. Һәм менә ошо дөрес бирелгән юнәлеште улар дөрес итеп аңлап оештыра белһәләр, мин уйлайм, менә был тәртип һәм югары ошо мәдәнилек бөтәһе лә буласак. Был кешенең үзеннән тора, үзенең теләгеннән тора. Һәм ысынлап та, мин бая әйтеп киттем бит инде, оешканлыктан тора һәм бердәмлектән тора. Менә ошо көчләрне бергә туплап, ошо урында 21-ндә без матур итеп Корбан байрамын узгарып җибәрһәк, мин уйлыйм, монда инде безнең үзебезнең җәмгыятьтәге тәртип тә, рухи биеклек тә, тазалык та һәм бөтен кешеләр була торган матур ошо хисләр генә һакланасак, тәэссоратлар һакланасак. Иң беренче мин инде башкала хакимияте җитәкчесенең урынбасары буларак, иң беренче үзебезнең башкала халкына һәм башкалала яшәүче, башкалага килгән кунакларга мөрәҗәгать иттем. Һәм шулай ук мөмкинчелек белән файдаланып, бөтен республика мосылмандарына ошо олы байрам белән уларды котлап китердем. Уларга ысын мәгънәһендә матур итеп ошо байрамны узгарып, Һәрбер гаиләлә, әгәр дә алар корбан салдыралар икән, үз шул теләкләре белән шул корбан салып, шулай ук бөек ана шул байрамды матур итеп узгарып җибәргә, гаилә ниендә, киңлегендә матур итеп узгарга язсын. Һәм шулай ук һәрбер кешегә булган матур мөнәсәбәт, матурлык, рухи байлык, ул ошо байрам, ул ошо ни байрамдардан сыккан тәэссоратлар ул башка һәрбер кешегә барып җитергә тиеш. Шуның өчен ул байрам бит инде байрам гына түгел, ә кешене берләштерүче, кешегә матур шундай һаулык, гаилә бәхете теләүче һәм гомумән кешеләрне, гомумән мосылманнарны берләштерүче байрам дип әйтергә уйлыйм. Шуның өчен бөтенесенә дә шундай матур теләкләр. Инде бу Корбан бәйрәмен үткәрү низамын дәресләрендә мастер-класс вакытында дин әһелләребезне, зыялыларыбызны, галимнәребезне күрдек. Шулар арасында шагыйрә, мэрия хезмәткәре Зөлфия Миндибай кызы Ханнанова да бар иде. Шагыйрә буларак дини темага мин э, э, еш кына мөрәҗәгать итәм. Дини темага язылган шигырьләрем күп һәм шуларның береһен кала халкына байрам хөрмәтенә бүләк итеп киткем килә. Ер йөзенә әлмисактан күпме нәби килгәндер, барһы һинең балаларың, олуг Әдәм пәйгамбәр. Әдәм булып, Әдәм булып, ер йөзенә килгәндәр, Аллаһуны һинең куек һөйһә ине, йә Ибраһим пәйгамбәр. Ялбараек, кемдәр бөгөн ак намазлык йәйгәндәр, Өммәтем дип сакырганда, һинең янда булһак ине, Йә Мөхәммәд пәйгамбәр! Кадерле дуслар, кадерле өфелеләр, баш кала кунактары, барыгызны ла ысын күңелдән кала хакимияте исеменнән, баш калабызның 200 дән ашу язучылары исеменнән ысын күңелдән безнең иң яраткан байрамдарыбызның береһе Корбан байрамы белән кайнар котларга рөхсәт итегез. Без Корбан байрамын ел да ашкынып көтеп алабыз. Аллаһы Тәгаләнең фәкать Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен корбан салдырабыз. Һәм дә инде бына һуңгы елларда игътибар иткәнһегездер, безнең калала, мәчетләрдә Корбан байрамнары көндө халык бик күп була, шыгрым тулы була, халык ашкынып килә. Ләкин инде мына санитария кагыйдәләре буенча безгә быел корбан салуды каланан читтә эшләргә тәкъдим иттеләр һәм инде без аңлавыбызча мына быел беренче тапкыр без үткәрәбез каланан читтә. Әлегә төрле кытыршылыклар да, проблемалар да бар моны оештыру эшендә. Ләкин бына безнең елдар һаен, ничәмә елдар дәверендә эшләгән эшебез шуны күрһәтә, безгә калала зур бер корбан үзәге, корбан центр төзергә кәрәк булачак. Бәлки ул берәү генә лә түгелдер, бәлки ул икәү кәрәктер. Каланың уң як, каланың көньяк өлешендә һәм төньяк өлешендә төзү кәрәктер. Ләкин безгә бына киләчәктә шундый бер корбан үзәктәре, корбан салу үзәктәре төзелһә, ул бик һәйбәт булачак. Мондый практика ул башка республикаларда ла бар, ундый үзәктәр төзелә, улар эшләй. Һәм бу турала без дә башкала хакимиятендә беренче тапкыр киңәшмәләр үткәреп, ошо хакта пландар төзеп уйланганыбыз булды. Ә инде байрамның үзенә килгәндә, без 21 август Корбан байрамы көнендә башкала халкын Зинина авыл эргәһендәге Караван сауда комплексы эргәһендә көтәбез, килерһегез. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен корбан салдырырһыгыз, садака таратып, корбан итен таратып, олы савапларга ирешерһегез, корбан итен тәмләп карап, тәндәрегезгә шифа алырһыгыз, имандарыгызны ныгытырһыгыз дип ышанабыз. Һәм дә тагы ла кала халкын Ватан этнопаркына сәгать 12-гә Корбан байрамына кунакка чакырабыз. Көндәр бик матур тора. Безнең Ферзь клубы ул шул тиклем матур итеп ел да Корбан байрамында, Ураза байрамында кала халкына матур-матур байрам бүләк итә. Шуның өчен баш кала халкы был байрамды ысын күңелдән матур итеп, күңелдәре хушланып байрам итер дип ышанабыз. Без бәхетле, без бәхтияр. Чөнки безләргә үз гомеребездә үз халкыбызның, хөкүмәтебезнең иманын күрергә насыйп әйләде. Менә бүгенге Корбан бәйрәменә бергәләшеп әзерләнү, хөкүмәт әгъзалары белән һәм дин әһелләре берләшеп бу мәсьәләне уртага куеп фикерләүләр шуның куәтле бер дәлиледер. Димәк, ватаныбыз, олуг ватаныбыз Русиядә һәм Башкортстанда конфессияләрнең хокуклары һич бер заман моңа кадәр булмаган кебек иреклектә. Димәк, гайрәт бездән, уңышлары Аллаһыдандыр. Хәбәрегез булсын ки, бу бәйрәм Ихлас мәчетендә иртәнге 7 сәгатьтә башлана. Бәйрәм намазы 8 сәгать 15 минутларда тәмамланачак. Бәйрәм мәрасимнәре башкалабызның төрле төбәкләрендә үткәреләчәк. Хөрмәтле уфалылар, сезләрне 21 август, Корбан бәйрәм көнендә Башкортстан сәүдә үзәге мәйданчыгында көтеп калабыз. Анда бәйрәм концерты, балалар сабантуе, милләт күргәзмәсе һәм бөтен халык өчен корбан итеннән пылау тәкъдим ителәчәк. Чара 21 август көнне сәгать 2-дә башланачак. Барыгызны да көтеп калабыз. Бу риваять саулык, сәламәтлек һәм тән әгъзаларыбызның төзеклеге хакында. Казан ханлыгының тәхетенә утырырга бик нык итеп тырышып йөргән һәм үзенең начар даны белән, яман холкы белән танылган Шаһгали бер заман үзенең бик кыйммәтле зөбәрчәт йөзеген кулына алып, Югары шура вәзирләре каршында болай ди: Әйтегезче, моңардан да кыйммәтлерәк берәр нәрсә бармы соң? Дигәч, Югары шура вәзирләре моңардан да кыйммәтлерәк һичбер нәрсә юктыр дип җавап бирәләр. Тик Мансур Сәид хәзрәтләре 1546 нчы елда Шаһ Галигә кискен каршы чыккан Кол Шәрифнең әтисе, Моңардан да кыйммәтлерәк бер нәрсә бар, ди. Нәрсә соң ул дип сорагач, шушы йөзек кидерелгән бармак дип кискен генә әйтеп куя. Газизләрем, ошбу риваяттан, ошбу хакыйкатьтән шундый дәрес. Эй, газиз милләт, саулык һәм сәламәтлек нигъмәте һәр нәрсәдән өстендер. Барча энҗе-мәрҗән, зөбәрҗәт һәм якутлардан тагы да кыйммәтрәктер, тагы да әһәмиятледер. Бу нигъмәтләрне биргән бөек Раббымыз Аллаһка шөкерләр итәргә тиешлебез. Мансур Сәид хәзрәтләренең тагы да шул сүзләренә колак салыйк. Нигъмәтләрнең башы өчәүдер. Беренчесе, үзенең тәгълиматы белән һәр төрле гамәлне яхшылыкка юнәлткән ислам нигъмәте. Икенчесе, тормышыбызны ямьле дә, ләззәтле дә иткән саулык, сәламәтлек нигъмәте. Инде өченчесе, үз көчең белән ирешелгән байлыкның нигъмәте. Кешегә бөтен бу нигъмәтләрне биргән, тәненең һәр күзәнәгенә куәт биргән Раббымыз Аллаһ каршында аңарга мактау мәдхия булсын. Бу караштан сәламәтлекнең кадерен, кыйммәтен белеп, аны сакларга тиешлебез. Гомернең дәвамлы булуы һәм аны тәэмин итү, гомерне саклау барча хакыйкый диннәрнең уртак бер кадриятләреннәндер. Гомерне биргән Аллаһ аны саклауны безгә әмер иткән. Олуг пайгамбәребез дә Аллаһыдан саулык сорап дога кылыгыз дигән. Шуңа күрә сәламәтлекне сакларга һәм саулыкның кадерен белергә тиешлебез. Бер адәм баласы урамнан барганда минем дә башкаларныкы кебек бик матур аяк киемем, ботинкам булса иде дип хыялланып бара икән. Шулчак аның каршысына бер аяксыз кеше килеп чыга. Һәм бу кеше моны күреп, Раббым Аллаһ, тән әгъзаларымның төзеклеген биргән өчен синең каршыңда мең шөкер итәм дип, ул кеше кырыннан үтеп китә. Күрәсез, җәмәгать, тән сәламәтлеге, әгъзаларыбызның төзеклеге безнең бәхет, безнең сәгадәттер. Аның кадерен белеп яшәүләр тәкъдир әйләсен. Пайгамбәр әфәндебез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәссәлам боерды ки, Ислам дине биш нәрсәгә нигезләнә, иман, намаз, ураза, зәкят һәм хаҗ. Йөрәкләребезгә дәрт, калебләребезгә куәт биргән хәтер тартмагызга тагы да бер мәгълүмат. Алла насыйп әйләсә, 2 сентябрь Башкортстан дәүләт концерт залында татар профессиональ сәхнәсенең җәүһәре Австралиядә яшәүче чит илләрдәге иң популяр, иң данлыклы җырчыбыз Зуля Камалованың концерты булачак. кызым, курыкма, әнкәң синең яныңда. Әлли-бәлли тын гына үскәнеңне күзәтеп. Газизләребез, менә шундый шатлык һәм куанычлар белән өйләребезгә ямь, ашларыбызга тәм биреп, Гайдул Азха Корбан бәйрәме каршылаячакбыз. Барыгызны да бу бәйрәмдә колач ачып көтәбез. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән, имин булыйк, туганнар.